Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Resulillah. Әти әнине рәнҗетү, кимсетү һәм ул гынах нинди бәләләргә китерә. Шулай бит инде. Узган дәрестә без сезнең белән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сөйләгән хадискә тукталдык. Ничек итеп өч егет бик каты яңгырга эләгеп, тау куышлыгына кереп яшеренәләр һәм Аллаһның хикмәте белән таш ишелеп, аның авызын яба һәм һәр берсе үз тормышында кылган иң ихлас, иң саф, чиста күңелдән кылган менә шушы изгелекләрен, иң кыйммәтле изгелекләрен искә алып, шул изгелек аша Аллаһтан сорыйлар инде. Һәм без сезнең белән әйттек, дуга кылганда шундый дуганың әдәбеннән булып тора ул, шундый гамәл бар. Дугаң кабул булсын дисәң, Аллаһы Тәгаләгә үзеңнең ниндидер бер изгелегеңне искә ала аласың. Мәсәлән, һәр хәлдә изгелекне кешегә сөйләп йөрү ул хәерле эш булмаса да, ләкин синең менә тормышыңда ниндидер Аллаһ ризалыгы өчен генә кылган изгелегең бар икән, менә көннәрдән бер көнне Аллаһтан дуга кылып сораганда син шул изгелегеңне әйтә аласың. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен кемгәдер ярдәм иттең, ниндидер зур эш башкардың, һәм сиңа бу эшне башкару бик авыр булды, бик мәшәкатьле булды, бәлки бик озак сабыр итеп аның ахырына барырга туры килгәндер. Шулай бит инде, ул бит төрле вакытта төрлечә була, ул бит изгелекне дә изгелек кылганда да ашыкма диләр. Ни өчен? Чөнки ул аның үзенең мәшәкатьләре бар. Шулай бит, менә дуга кылганда, я Раббым, менә шушы изгелегемне чыннан да синең ризалыгың өчен кылган булсам, Раббым, миңа дугамны кабул итсәң дип сорарга ярый. Һәм моны кулланырга кирәк. Чөнки Коръәни Кәримдә дә без күрәбез аятлар, я Раббым, без сиңа иман китердек. Иман китерү ул моннан да зур изгелек була аламы? Моннан да зур изгелек була алмый. Шуңа күрә Раббым, без сиңа иман китердек. Шуңа күрә безнең гынахларыбызны ярлыкасаң иде. Без сиңа инандык дип, менә шулай сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Хәтта Фатиха сүрәсендә дә ул бар. Шулай бит? Ияка нәгъбуд ва ияка настаин. Сиңа гына без гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорап ялварабыз. Ихдинас сиратал мустақим. Шуңа күрә безне туры юлдан алып барсаң дибез. Менә һәр беребезнең тормышта инде ул ниндидер Аллаһ өчен кылган хәерле эшләребез бар. Шуларны искә алып дуга кылсак, ул дугабыз кабул булуга сәбәп булачак иншалла. Һәм икенчесе инде һәр беребезнең дә тормышта ниндидер сынаулар булган, сынаулар дигән сүз инде гынах белән, ниндидер фитнә белән, менә шунда Аллаһ ризалыгы өчен тыелып калып, бу инде икенчесе. Шулай бит? Икенче дугада хадистә килде ул. Инде зинаны кылдым дигәндә, Аллаһтан куркып, ул шушы гынахтан китте. Әгәр дә шул вакытта Раббым, мин синең ризалыгың өчен генә гынахтан киткән булсам, минем дугамны кабул ит диде. Кабул булдымы? Кабул булды дугасы. Менә шуңа күрә бу дугада безгә зур бер сәбәп, подсказка булып тора инде. Лайфхак диләрме? Нәрсә? Дугабыз кабул булсын өчен. Моны кулланырга кирәк. Хәтта көндәлек дугаларда да, мәсәлән, сез әйтә аласыз, я Раббым, мин сиңа иман китердем. Раббым, мин сиңа гына гыйбадәт кыламын. Мәсәлән, ирләр җәмәгать намазына килгән икән, мәсәлән, ул әйтәләр, я Раббым, синең ризалыгың өчен, ниндидер эшләремне ташлап, ниндидер мәшәкатьләремне калдырып, килдем синең йортыңа. Менә ул изгелек бит инде, барысы да, шулай бит. Иншалла, булар барысы да дуга кабул булуга сәбәп булып тора. Һәм безнең темабыз нинди булды инде? Беренчесе, шулай бит. Беренчесе нәрсә диде? Минем олыгайган әтиәнием бар иде. Сөтне, малымны сауганнан соң, сөтне аларга эчертмичә, башка бер кемгә дә бирмәдем дип. Менә шуңа күрә, хәтта без әйттек, ир кеше, ул гаилә тәрбиячесе, ул гаилә көтүчесе, һәм ул үзенең бюджетын төзегәндә дә, керемнәрен, чыгымнарын һәм приоритетлар куйганда, чөнки бар бит инде бөтен чыгымнар да бер дәрәҗәдә була алмый. Шулай бит.
Мәсәлән, кайсыдыр бик мөһим чыгым, кайсысыдыр инде әйтик, ипи ашату фарыз булса, мәсәлән, чөнки ипи ашамасалар ашка үләргә мөмкин, ул ипигә май ягу, мәсәлән, яки икра ягу, ул инде сөннәт булырга мөмкин. Шулай бит. Шуңа күрә приоритет куела. Һәм менә монда кешеләр арасында да приоритет булырга тиеш. Кешеләр арасында да. Һәм беренче урында иратка, беренче урында. Монда чөнки вообще бу тема узган дәрес безнең күбрәк ирләр, минем каршыда хатын-кызлар утырса да, ирләр темасы булды. Чөнки ирләр карага тиеш үзләренең гаиләләрен тәэмин итәргә тиеш, һәм шунда әти-әни башта килә дип әйттек. Аннары соң хатын балалар килә. Алга таба барабыз. Һәм әйттек, күп вакытта әти-әни миңа кирәкми бу әйбер, әти-әни әйтсә дә без моңа мохтаҗ түгел дип, без моңа мохтаҗ. Әти-әниләр түгел. Шулай бит? Әти-әниләргә безнең ярдәм итә алуыбыз, аларга ниндидер хезмәт итә алуыбыз, ул безнең байлыгыбызны арттыра. Ул безнең ризыгыбызны арттыра. Хәтта мәсәлән, гаиләдә хатын балаларның әнисе буларак, ирнең хатыны буларак, мәсәлән, ул да аңларга тиеш нәрсәне? Иренең кайткан акчасында, кайткан ризыгында аның әнисенең өлеше була икән, ул хатын аңларга тиеш нәрсәне? Димәк, бу сәбәп булып тора нәрсәгә? Аларның гаилә ризыкларының бәрәкәтле булуына. Әти-әнисенә хезмәт иткән, әти-әнисенә акчасын тоткан, ул хәерче булмый бер кашанда. Ул бер кашанда хәерче булмый. Шуңа күрә кай вакыт менә мәсәлән килә мәчеткә ирләр киләләр, әйтәләр менә мәсәлән минди әти-әниемә булышам ди, хатынның ачуы килә ди мәсәлән инде. Ул шуңа күрә әлбәттә ул аны аңлатырга тиеш. Монда теге хатын-кызны гаепләп кенә түгел, ул аңлатырга тиеш. Менә ул минем әти-әнием, алар мине үстергән, алар мине кеше иткән, мин Аллаһ каршында җавап бирәм. Алар өчен. Синең өчен дә җавап бирәм. Чөнки мин барып сине әтиеңнән алдым, синең бөтен мәнфәгатьләреңне мин үзем кайгыртам дигән җаваплылык алдым. Син дә минем өстемдә, ләкин әти-әни дә минем өстә. Һәм мин кыямәт көнендә җавап бирәчәкмен. Аллаһ каршына кайткач, ничек итеп мин әниемә хезмәт иттем, әтиемә хезмәт иттем. Менә шуңа күрә ират бу мәсьәләдә аңларга тиеш, һәм аңлатырга тиеш, һәм аңлатырга тиеш. Кайсы яктан, әгәр дә әти-әнинең өлеше булса, гаиләгә бәрәкәт килә, гаиләгә байлык килә. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте бит, ул безнең айрым дәресләр булачак, бер 2 дәрес туганлык җипләре турында. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез әйтте, гомерең узын булуны, һәм икенчесе нәрсә? Табының киң булуны, ризыгың киң булуны. Ике әйбер. Гомерең узын булуны, ризыгың киң булуны теләсәң, нәрсә эшлә диде? Фальясим рахима. Туганлык җипләреңне бәйлә диде. Бу хадис күрсәтә нәрсәне? Әгәр дә кеше туганнары белән аралашып яшәсә, алар белән ярдәмләшеп яшәсә, туганлык җипләрен ныгытып, бу сәбәп булып тора нәрсәгә? Аның гомере узын булуга һәм ризыгы киң булуга, бәрәкәтле булуга сәбәп булып тора. Туганнар арасында беренче урында кем тора? Әти-әни тора. Әти-әни тора. Әгәр дә кеше әти-әни белән араны төзи алмыйчы, мәсәлән, энесе белән дус, сеңлесе белән дус, яхшы, ләкин әти-әни беренче урында. Әнигә карый, сеңлегә карый. Анда, мәсәлән, дядя, родной дядя, родная тетяларга карый, апа, әнинең бер туганнарына карый, әти-әни важныйрак. Шуңа күрә моны хатын да, балалар да бөтенесе дә аңларга тиеш. Ир үзе дә. Бәрәкәт, гаиләгә бәрәкәт киләчәк. Шуңа бу инде кабатлау, мин кайбер егетләргә әйтәм, әти-әниең синнән бай булса да, ул бәрәкәтне алырга кирәк. Барыбер, ул сиңа кирәк, аларга кирәкми. Ниндидер тәмле ризыклар алып барырга кирәк, күчтәнәчләр алырга кирәк, банковский картага автоплатеж куярга кирәк җомга сайын. Барсын акча. Җомга сайын әнигә, әтигә барсын, ул бит аларга кирәкми, сиңа кирәк. Чөнки сиңа бәрәкәт киләчәк. Менә без бит күп сөйләшәбез садаканың бәрәкәте дип. Күп әйтәбез, аятлар бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, 700 мәртәбә арттырыр. Шулай бит инде. Ләкин ул бит әйтә гади садака турында. Ул садака үзеңнең әниеңә булса. Понятно, закат бирелми әнигә. Чөнки әтигә, чөнки син аларны булай да тәэмин итәргә тиеш. Хатыныңа закат бирә алмыйсың, балаңа закат бирә алмыйсың, ләкин син белергә тиеш, садака биргәндә дә карага кирәк башта иң якыннарыңа. Һәм сахабалар
Мәсәлән, Госман ибн Гаффан ул үзенең бик күп садакасын туганнарына биргән. Бик күп садаканы, садаканың бик күп өлеше аның туганнарына киткән. Ә без күп вакытта туганнарны карамыйбыз. Без карамыйбыз. Мәсәлән, без тиңгә ярдәм итәбез, монда ярдәм итәбез, булар мохтаҗлыкта калган, давай монда да. Әлхәмдүлилlah, Аллаһ биргән. Мәсәлән, байлык биргән кешегә. Ул бара тигендә ярдәм итә, монда ярдәм итә. Шул ук вакытта ул белми, аның бер туган сеңлесе, мәсәлән, мохтаҗлыкта. Мохтаҗлыкта дип инде хәер сорашып бирмәсә дә проблемалары бар. Җитми акчалары, мәсәлән. А ул әйтә, "Дөрә кияүдә бит ул яра, проблема юк." Ну, вот не получается кияүнең. Мәсәлән, синең возможностьларың күбрәк. Менә шуңа күрә аларга ярдәм итү, ул бит нәфил садакасы, аны син кемгә телисең бирә аласың. Аллаһ Тәгалә бер нинди куймады ни ограничение. Нәфил садакасын син можешь бирергә, президентның картасын белсәң, аңа да җибәрсәң була. Чөнки нәфилдә бер нинди ни юк. Нәфил, хәтта нәфилне алырга да ярый. Хәтта алырга да ярый. Сорага ярамый. Мәсәлән, кемгәдер, кайсы кызгадыр, "О, апа, сез машалла намазлы ахыры, гыйбадәтле ахыры" дип бер яшь егет килеп, мәсәлән, "Менә мин шулай инде әзрәк дөньяга бирелгән, миңа бер тауфик сорап дуга кылыгыз әле" дип бирә икән. Бу закат түгел икән. Һәм сез закат иясе түгел икән. Сез аны ала аласыз. Ала аласыз. Ансы кая куясыз, ансы сезнең эш. Саны мәчеткә илтеп бирәсең, үзегез бер тәмнех бер алып башлыйсызмы? Ул нәфил. Нәфилдә кеше үзе хуҗа. Ул корбан ите кебек. Менә корбан ите, мин мохтаҗ түгел дип син корбан ите алмый утырасыңмы? Юк, андай бер юк. Фитрада бар. Мәсәлән, син мохтаҗлыкка кирмисең икән, фитра садакасын ала алмыйсың. Ә нәфилдә юк. Менә шуңа күрә туганнар, якыннар, әти-әни, монда инде алар ниде? В приоритете. Аның буенча әле безнең алда хадислар була. Киттек алга таба. Алдагы хадисне безгә Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт шулай 3 мәртәбә кабатлап әйтте. 3 мәртәбә. Пәйгамбәрбезнең әдәбендә, сөннәтендә бар иде шундый гадәт, әгәр дә ниндидер сүзне ул айыруча җиткерәсе килсә кешегә, бигрәк тә нык җиткерәсе килсә, ул аны берничә мәртәбә кабатлый иде. Аллаһы Тәгаләгә җиткерәсе килсә, бик каты дугада берничә тапкыр кабатлый иде. Мәсәлән, бер генә әйтми иде, "Раббым, миңа шуны бир" дип, "Раббым, шушыны бир". Раббым, шушы, мәсәлән, "Рабби гфирли", "Рабби гфирли". Ике сәҗдә арасында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дуга кылган. Менә без турайып утырабыз бит. Пәйгамбәрбез бер генә әйтмәгән, "Рабби гфирли", "Рабби гфирли", "Раббым, мине гафу ит", "Гафу ит", "Гафу ит" дип берничә сора. "Астагфирулла", "Астагфирулла". Шул ук бит инде. Кабатлайсың, шулай бит. Менә вагаз насихатын җиткергәндә дә кай вакыт 3 мәртәбә кабатлаган, кай вакыт кабатлап торган, хәтта сахабалар, "Ой, туктаса ярар иде бу" дип. Кайчан әле ул булды? Хадис. 3 зур гынах турында әйткәндә, исегездә бит ул хадисны үттек. Аллаһка ширик кылу, әтиәнин рәнҗетү һәм ялган шаһадат бирү. Ялган шаһадат, ялган шаһадат, ялган шаһадат. Bundan bir sahabe aytты, "Туктаса ярар иде" дигәч, Пәйгамбәрбез туктады. Исләренә калсын өчен. Беренчесен әйткәч, кемдер ишетми калганда, Пәйгамбәрбез вакытында WhatsApp'та утырмады инде, ләкин каядыр уйлары иде. Пәйгамбәрбез икенче мәртәбә әйтте, ансы да ишетте. Әле анда берәү йоклап утыра иде, өченче мәртәбә әйтте, ансы да ишетте. Менә шуңа күрә истә калсын өчен. Пәйгамбәрбез 3 тапкыр әйтте. "Рагима анф", ягъни борыны тузанга кирсен. Борыны балчыкка кирсен. Бу инде нинди мәгънәдә? Бу гарәпләрдәге бер выражение. Да покроется его нос ни инде? Землей, пылью дип әйтәбезме инде? Борыны белән балчыкка кирсен, ягъни хурлыкка төшсен дигән сүз. Рагима анф диде. Thumma ragima anf, thumma ragima anf диде. Ягъни хурлыкка төшсен. Хурлыкка төшсен, хурлыкка төшсен. Бу җиңел сүзләрме? Юк. Позор диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи. Дуга кылды. Позор булсын аны. Да опозорит его Аллаһ диде. Хурлыкка төшсен. 3 тапкыр әйтте. Шуннан соң сахабалар куркып калдылар. Нәрсә булды?
Кемгә шул хәтлек ни? Явыз сүзләр. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм безнең әле аерым тема булачак. Ул кешегә карап ләгънәт кылмады. Хәтта кемнедер мөселманнардан ниндидер гөнаһ кылган өчен ләгънәт кылсалар, пәйгамбәрбез әйтә иде, аның яхшы яклары да бар, аны ләгънәт кылма дип әйтә. Ләкин пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең гомум ләгънәтләре булды. Гомум дигән сүз ниндидер эшне эшләгән кешеләргә ләгънәт булсын диде. Мәсәлән, ләгънәт булсын шул, мәсәлән, Аллаһның ләгънәте булсын ришвәт алучыга, ришвәт бирүчегә. Взятка, инде коррупционерларга була инде. Мәсәлән, ләгънәт булсын, ләгънәт булырды хатынны иренә хәләл итер өчен кияүгә бирүчегә ди. Мәсәлән, 3 талактан соң хатын бит инде аерылды да кире кияүгә кайталмый иренә. Шулаймы? Пока нишләми? Пока башка иргә кияүгә чыгып, аерылып кайтмыйча. Һәм пәйгамбәрбез нәрсә диде? Специально иренә кайтару өчен кияүгә чыккан яки кияүгә биргән кешегә ләгънәт булсын диде. Ягъни ярамый специально кияүгә чыгырга. Мәсәлән, әйдә мин фәләнгә кияүгә чыгам да, бер айдан ул мине аера да, кире хәләл иремә кайтам. Пәйгамбәрбез әйтте, ләгънәт булсын аларга диде. Аракы белән бәйле 10 кешегә ләгънәт булсын диде. Даже басуда ипине үстерсәң, спирт ясап, аракы ясап сатам дип, ипи үстергән өчен дә ләгънәт була сиңа. Аракыны күчергән, аракыны ташыган, мәсәлән, егетләр чыгалар, мин газельдә эшлим ди, ярыймы миңа пиво ташырга ди. Пәйгамбәрбез әйтте, ләгънәт булсын диде. Бөтенесе аракыга кысыласың икән. Менә шундый аның гомум ниләре бар? Кисәтүләре бар. Янаулары бар. Һәм менә монда да ул бар. 3 мәртәбә әйтте, хурлык. Шуннан кешеләр әйттеләр, "Мән я Расулаллах? Кемнең борыны тузанга кирсен, балчыкка кирсен? Кемгә хурлык булсын? Мән адрака абавайхи индал кибари ахадахума ау килайхима фалам ядхулул janna." Кемнең ди әти әнисе яки икесенең берсе ди. Әти әнисе яки икесенең берсе ди картлыкка ирешеп тә ди. Ул җәннәткә кирмәсә ди, аңа шушы дуа булсын ди. Шушы хурлык булсын ди. Бу хадис Имам Муслимда сахих дәрәҗәсендәге хадис. Бу нинди дуа булды? Пәйгамбәрнең дуасы. Ул кабул буламы? Ул кабул була. Моны 2 төрле галимнәр әйтәләр. Беренчесе әйтәләр, бу пәйгамбәрнең дуасыдыр ди, диләр. Икенчесе, бу ди информация. Пәйгамбәрбез безгә мәгълүмат бирә. Менә шулай эшләсәгез, шулай булачак ди. Икесе дә куркыныч. Шулаймы? Беренчесендә пәйгамбәрбез дуа кыла, шулай булсын ди. Әгәр дә бу вариантны дөрес дип әйтсәк, икенче вариант галимнәр әйтә, пәйгамбәрбез кисәтә. Хурлык булсын, хурлык була дигән кебек. Менә икесе дә бик куркыныч инде. Чөнки башка хадисләрдә дә килә ул. Һәм нәрсә диде? Әти әнисе яки икесенең берсе. Чөнки кай вакыт безнең я әниебез, я әтиебез яшьләй китеп барырга мөмкин. Шулаймы? Һәм без инде күрәбез, яки әтиебезнең, әниебезнең дә картлыгын, яки икесенең берсен генә картлыгын күрәбез. Ләкин пәйгамбәрбез әйтте икесендә. Әти әнисе һәм яки икесенең берсе ди картлыкка ирешсәләр ди. Һәм менә шушы картайган, олыгайган әти әнисенә хезмәт итеп, аларның изге дуасын алып, шуларның ризалыгы аша Аллаһның ризалыгын алып, һәм нәтиҗәдә нәрсәндә? Җәннәт. Менә шушы әйберләрне, изгелекләрне кылып җәннәткә кирмәгән кешегә ди хурлык булсын ди. Хурлык булсын һәм тагын бер мәртәбә хурлык булсын диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуннан да бу инде нәрсәне безгә күрсәтә. Монда без хәзер керәбез особый стадия, аерым бер вакыт, бу инде вакыт сынау вакыты булып тора бик күп балаларга. Бу нинди вакыт? Әти-әнинең картаюы. Чөнки Коръәндәге аятны искә алсак, Аллаһ Тәгалә нәрсә диде анда? Әгәр дә әти-әниең яки икесенең берсе ди картлыкка ирешсәләр, шул вакытта аларга нәрсә ди?
Фәлә тақул ләһума уф. Аларга уф дип тә әйтмә, тавышыңны күтәрмә ди. Ул аятка әле без кайтабыз. Менә монда именно сүз бара әти-әнигә изгелек кылу кашан? Һәм шул әти-әниләрнең ризалыкларын алып, Аллаһның ризалыгын алу. Алар олыгайгач. Чөнки бу особый стадия. Бу айрым бер вакыт, бу сынаулы вакыт. Чөнки әти-әни олыгай кеше, ул аның табигаты. Кеше олыгайган сайын аның әйтик инде әдәбе, әхлагы кимергә мөмкинме? Кимергә мөмкин. Мәсәлән, ул инде кайбер этикет, кайбер әдәпләрне ул онытырга мөмкин. Чөнки картайды. Ул тизрәк кызып китергә мөмкин. Шулаймы? Ул тизрәк ашуга бирелергә мөмкин. Ул тизрәк үпкәли башларга мөмкин. Аллаһның хикмәте инде ничек Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте бит, бу сөннәт. Сөннәт дигән сүз пәйгамбәребезнең сөннәте дигән сүз түгел. Аллаһ куйган бу это закон жизни. Аллаһның сөннәте ул менә җирдәге Аллаһ куйган закон. Аллаһ нәрсә диде Коръәндә? Без сезне зәгыйфлектә китердек. Мы отправили вас, мы создали вас слабыми ди. Зәгыйфлектә. Аннары соң зәгыйфлектән соң без сезне көч-куәткә ирештердек ди. Мәсәлән, ир уртасы, хатын-кыз, адекватный, акыллы, сабырлы, тормышны да бераз белә инде, хикмәте дә бар, шулай бит. Ләкин нәрсә ди? Аннары соң көч-куәттән соң яңадан зәгыйфлеккә төшердек ди. Фәз агач кичкенә генә булып үсә, зәгыйф, аннан ныгый, аннан нәшәшле агач, тагын үзенең көчен бетә. Шуңа күрә давылларда картайган агачлар нишлиләр? Алар зәгыйфләнеп сыналар алар, ширә башлыйлар һәм башкалар. Менә монда дагын кешенең дә тормышы шулай. Менә бер кай китеп булмый. Кеше олыгайган сайын көчлеләнәме? Юк. Кеше олыгайган сайын яшәү дәрте артамы? Юк. Кеше олыгайган сайын Җәлил хәзрәт әйтмешли, аның больницадагы книжкасы да олыгая. Шулай бит инде. Аның төрле ширләре барлыкка килә башлый, аның аягы сызлый башлый, теге җире, бу җире авырта һәм булар бөтенесе дә нишли кешенең кәефенә, кешенең настроениесенә әлбәттә тәэсир итә. Шуңа күрә менә монда хәдистә килә бик мөһим бер нәрсә айнда кибарихима ди. Айндал кибари ди, олыгайгач ди. Менә монда олыгайганда әти-әни балалар өстендә айрыша сынау булып әверелә. Чөнки мәсәлән әти-әнигә 30 яшь. Кем-кемне кили? Балаларга 10 яшь, балаларга 5 яшь. Әти-әни балаларны кили. Балалар утырамы? Так, нишләтим микән әнине хәзер? Ярар, нәрсә пешерим микән әнигә? 5 яшьлек бала. Юк. Bütün кайгыны, bütün проблеманы хәл итә кемнәр? Әти-әни. Җитәкләп машинага утыртып бакчага кем илтә? Әти-әни илтә. Больницага, теш врачына, теге врачка, бу врачка каядыр платныйга акчасын түләп, каядыр чират торып, каядыр алдан язылып, кем илтә? 5 яшьлек баламы, 30 яшьлек әнисен, әллә киресенчәме? Киресенчә. Мәктәпкә кем кертә? Әти-әни. Укырга кем ярдәм итә? Дәресен кем карата? Әти-әни. Әле тукта, әле институты бар, әле өйләнергә кирәк. Әле аларга хәзер тормышны башлаганда авыр әти-әни акчалар җыя-җыя йорт күтәрергә булышалар, квартира алырга булышалар. Күп гаиләдә инде, бөтен гаиләдә түгелдер бәлки, ләкин әти-әни бар, нәрсәсе бар бирә, шулаймы? Әйе. Шуңа күрә бала күнекте, бөтен проблеманы хәл итә әти-әни, әти-әни ярдәмче. Ләкин көннәрдән бер көнне бу агач балайга таба китә, монсы монда килә. Шулаймы? Кояш кебек. Кояш чыкты, әле аның җылысы күп түгел. Шулаймы җәй көнедә? Иң кояшның эссесе, хәтта пәйгамбәр нәрсә диде? Ул зәвалдә булганда диде. Шуңа күрә өйләне бераз гына кичектерегез. Кешенең дә иң зур нуры, кешедән иң зур файда, даже иң зур зыян да. Әйе, килә качан ул зәвалдә булганда. Ләкин көннәрдән бер көнне тормыш кояшы икендегә таба юнәлә. Шулаймы? Менә бер күләгә, менә ике күләгә. Әкрен генә акшамга китә, тормыш кояшы байырга. Шулай бит инде. Байыганда аның төсе кими. Менә шуның кебек кеше тормышы да шулай. Һәм нәрсә эшли? Теге 5 яшьлек бала әкрен генә 30 яшьлек әнинең
әтинең урынына баса. Әти әни яңадан нәрсә? Күп вакытта хәтта балага үрелә. Балага үрелергә мөмкин. Нәкъ шулай киреләнә башлый. Теге вакыт 5 яшендәге кебек. Шулай бит инде. 5 яшендә моның баласы киреләнгән кебек. Киресенчә. Мәсәлән, хәтере кала, үпкәли башлый. Шулай бит инде. Юкка гына. Мәсәлән, 40 яшьлек хатын-кыз ират, мәсәлән, ул аңламый. Нәрсәгә әни минем үпкәлим икән дип. Может, 70 яшьтә син дә шулай булырсың. Шулай бит инде. Шуңа күрә, мәсәлән, 40 яшьлек әти әни, алар бит сорау бирмиләр, нигә 5 яшьлек бала үпкәлим икән дип. Это нормально. Улаңа сабыр итә. Монда да нәкъ шулай. Шуңа күрә бик күп хадисләр һәм Коръән аяты, Исра сүрәсе 23-24 аятлар. Шулай бит инде 23 аят. Менә алар бит барысын анда менә бу конкрет, менә бу сүз килә, моны югалтырга ярамый. Картлыкка ирешкәч ди. Олыгайгач ди. Матуррак итеп әйтсәң, шулай бит? Әти әни олыгайгач ди. Менә шунда әти әнинең холкы үзгәрә башлый. Кешенең табигаты үзгәрә башлый. Ул авырый, ул кайфсызлана, ул үпкәли, аның хәтере кала. Шулай бит инде. Кемдер мәсәлән, гомер буе ни үзәгендә булган, нәрсәле? Ихтибар үзәгендә булган. Мисал белән, җитәкче булган, ниндидер шагыйрь булган, ниндидер җырчы булган, бөтен кешене мактаган, бөтен кешене зурлаган, бер көнне ул пенсияга чыкты. Хәзер тегеләр кебек, тегел вакытта кебек җырлый алмый. Аңа җитми нәрсә? Пашот җитми. Монда кемнәр страдает инде? Балалар, шулай бит инде. Шуңа күрә алар мактый, алар зурлый. Менә шулай иттереп нәрсә? Уллыгайган көннәрендә әти Аллаһы Тәгалә bir кешегә улыгайган әти әнисен биреп тә, шуларга хезмәт аша җәннәтне кәсеп итмәгән кешегә хурлык булсын ди. Нәс бу кешедә өмет юк. Өмет юк. Шуңа күрә монда улыгайган әти әни ул ике яклы. Бер яктан ул кешене җәһәннәмдә дә итәргә мөмкин. Шулаймы? Икенче яктан ул кешене җәннәттә дә итәргә мөмкин. Чөнки ләкин һәр хәлдә ул сынау. Ул сынау. Шуңа күрә менә Җәлил хәзрәтнең, менә монда безне тыңлаучылар да инде безне Аллаһка шөкер карыйлар, 5-6 мең кеше бер атнада карый. Менә монда мин Җәлил хәзрәтнең хикмәтле сүзен ишеткән. Аны гел әйтәм, миңа да әйтә ул аны. Йосыф ти олыгайган әти әнисен күрмәгән һәм олыгайган әти әнисен үз өендә яшәтмәгән кеше әти әни хакы турында сөйли алмый ди. Чөнки ул аны белми ди. Чөнки ул аны белми ди. Менә мәсәлән, бер йортта элек бит инде 20-30 ел килен белән әни яшәгән. Шулай бит инде. Кайнана инде. Шулай бит инде. Менә шул әйберне күрмәгән, шуңа сабыр итмәгән кеше ул әти әни хакын аңламый ди. Анда уф дип тә әйтмәгез дип аят бөтенебез дә укый алабыз ул аятны ди. Бөтенебез дә укый алабыз аны ди. Менә тормышыңда шулай көн сайын олыгайган әниеңне уятасың, тәһарәтенә суны бирәсең, авырганда аны карыйсың, тәрбиялисең, төне буе йокламыйча карыйсың. Менә ул бит бер атна булса, бер хәл, бер ай булса, анда еллар буе кемдер карый. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә бу бөтенләй башка әйбер. Һәм моны бөтен кеше эшли алмый. Ләкин моның нәтиҗәсе дә җәннәт. Һәм инде олыгайган әти әнисенә ирешеп тә җәннәткә кермәгән кешегә хурлык булсын ди. Димәк, бу кеше өметсез кеше булып чыга. Һәм шундый хәдисләр тагын безнең берничә бар, әйдәгез аларында карыйбыз. Маса булды пәйгамбәребезнең 3 мәртәбә кабатлаган дугасы. Шулай бит. Икенчесен шулай ук безгә Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт минбәренә менде ди. Минбәр, хатын-кызларга инде аерым аңлатып әйтәм, менә безнең мәчетләрнең түрендә утыра трибуна, шулаймы? Ул минбәр дип атала. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында да ул минбәр булган. Элек бит инде микрофон булмаган. Уйлап карагыз, 7-нче гасыр мәчет, халык җыелган һәм ул бит инде закон физики. Аллаһ Тәгалә куйган тавыш ул барып җитәргә тиеш. Шулай бит инде. Шуңа күрә сөйләүче әз генә әскәрәк булса, Ленин бабайны да броневикка менгереп сөйләткәннәр. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул менсә, беренчедән ул күренә. Шулай бит инде, кеше бит барыбер зрительне, аның карый, аның мимикасын нин карый. Икенчедән аның тавышы ераккарак ирешә. Шулаймы? Өскәрәк менгәч. Менә шуңа күрә җиназаларда кай вакыт без инде шулай берәр таш өстенә булса да менәбез.
Бәләкәй генә тау булса, тауга менәбез. Минем инде скамейкага басып сөйләгән бар инде. Мәсәлән, бір 200 кеше җыелда, микрофон юк, ишетмиләр. Чөнки каплыйлар, тавыш бит ул барга тиеш. Ул бит әйбер аткан кебек инде тавыш тагын. Менә шуның кебек менергә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең башта булган агач төбегенә. Пенек бар бит инде, төп. Төпкә менеп, ул шунда басып сөйли торган булган. Кстати, бик кызык әйбер ул. Пәйгамбәребезгә аннан минбәр ясыйлар. Һәм ул нишли теге төпне калдыра. Һәм төп елый башлый. Төп елый башлый. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуның кырына утырып, кулын куеп, аны тынычландыра иде ди. Бу мугҗиза булган. Аны ишеткәннәр төп ыңгыраша иде ди. Ыңгыраша иде ди, теге станал ди. Төп менә елап Пәйгамбәребезне сагынып. Чөнки төптә горурланган, аның өстендә Пәйгамбәр басып вага сөйләгән дип. Шулай Пәйгамбәребезгә минбәр ясаганнар. Менә ул минбәр 3нче баскычка менә торган булган. Шулай торып Пәйгамбәребез үзенең минбәренә менә. Хәзер, шулай бит. Һәм беренче баскычка баскач, бу хадистә алай дип килми, ләкин икенче хадистә килә ул. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм амин дип әйтә. Икенче баскычка баскач тагын амин ди. Өченче баскычка баскач тагын амин дип әйтә. Сахабалар белмиләр ни өчен әйткәнен. Ләкин инде ишетеп торалар һәм шунда бер кеше әйтә: "Я Расулаллаһ", ди, "Нигә син шулай әйттең?" ди. Амин дип кашан әйтәләр? Ниндидер дуга кылынганнан соң ул дугаң кабул булсын дигән сорау, ялвару, ул нәрсә? Амин дигән сүз. Бер вакыт бер кеше, бер сахаба дуга кыла, бик каты бирелеп, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ишетә, сахабалар утыра кырда, бу кешегә ди дугасы кабул булсын өчен бер генә сүз калды ди әйтергә, амин дип әйтсен ди. Һәм шуннан сахабалар килеп тизрәк, амин, амин дип әйт, амин дип әйттеләр. Кабул була бит дугаң диләр инде. Менә шуңа күрә амин, ул инде дуга кабул булсын дигән сүз Фатиха сүрәсеннән соң да анда дуга килә. Шулай бит инде. Шуңа күрә амин дип әйтәбез. Амин. 3 тапкыр амин. Димәк, ниндидер дуга булган. Булар бит дуганы ишетмәде. Шуннан сорадылар: "Я Расулаллаһ, нигә шулай дип әйттең?" Шуннан соң ул әйтә: "Миңа Җабраил фәрештә килде", ди. Җабраил килгән беркем дә күрми. Шулай бит инде һәм әйтте ди: "Рагима анфу абдин адрака абавайхи ау ахадахума лам юдхилху аль-джанна", ди. Җабраил дуга кылды ди, борыны тузанга батсын. Ягъни инде хурлык булсын ди. Әти-әнисенең ди, яки икесенең дә картлыгына ирешеп ди, җәннәткә кирмәгән кешегә, ди. Баягы дуга. Димәк, бу дуганы пәйгамбәр генә кылмаган, кемдә кылган әле? Җабраил, иң изге фәрештә дуга кылган, әти-әнисенең яки икесенең берсенең дә картлыгына ирешеп тә иҗмахка кирмәгән кешегә хурлык булсын ди. Һәм мин нәрсә дип әйттем ди? Амин дип әйттем ди. Кабул булсын дип әйттем ди. Шуннан соң Җабраил әйтте ди, шуннан соң ди, икенче дуга кылды ди. Рагима анфу абдин дахала алейхи рамадану лам югфару лах, ди. Хурлык булсын шул бәндәгә, ди, кем исән сау Рамазанга ирешеп тә гынахларыннан котылмаса, ди. Димәк, әгәр дә Аллаһ Тәгалә мөселманга Рамазан фурсатын биреп тә, фурсат, нәрсә ул? Мөмкинлек, возможность, шанс, шулаймы? Рамазанда яшәү мөмкинлеген биреп тә, шунда гамәл кылып та, әгәр дә Рамазаннан чыкканда гынахлары кичерелмәгән икән, бу өметсез кеше. Бу кешедә өмет юк. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһ аны хурлыкка төшерсен диде. Җабраил. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Астагфируллаһ дидеме? Юк, амин диде. Амин диде. Кабул булсын дугаң диде. Өченчесе, фумма кала: "Рагима анфу мриин зукирта индаху фалам юсалли алейк", ди. Борынны тузанга шумсын ди, хурлык булсын шуңа, ди, кем синең исемеңне ишетеп тә сиңа салават әйтмәсә, ди. Ягъни без мөселманнарның пәйгамбәребез каршында бурычыбыз булып тора, кайда гына, кайчан гына пәйгамбәрне күрсәтә торган нинди генә исем искә алынмасын. Мәсәлән, Мөхәммәд улың түгел,
Peygamberimiz Muhammed турында. Аллаһның елшесе, пророк, посланник Аллаһы, Аллаһның пәйгамбәреме, сөйкле пәйгамбәребезме? Biz ишетәбез икән аны, біз дуа кылып куярга тиеш аңа. Саллаллаху алейхи ва саллям дип. Яки инде Аллаһумма салли ала Мухаммад дип. Әгәр дә кемдер пәйгамбәребезнең исемен ишетеп тә аңа шушы дуаны кылмаса, хурлык булсын диде Җәбраил. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Амин диде. Амин диде. Бу да күрсәтә нәрсәне? Менә монда килеп чыга инде нинди дуа? Иң изге, иң дәрәҗәле фәрештә Җәбраил дуа кылды. Иң изге кеше, хәтта иң изге генә түгел, Аллаһның иң бөек мәхлугы. Мәхлуклар күп бит алар. Аларга кергән фәрештәләр, җиннәр, кешеләр, хайваннар, кышлар, бөҗәкләр, җир шары, галактика, Аллаһның гарышы. Шулаймы? Пәйгамбәребез бөтенесеннән зур. Мәсәлән, Аллаһыга галактика важнейме, пәйгамбәребез Мухаммадмы? Пәйгамбәребез Мухаммад зуррак. Хәтта галимнәр әйтәләр, галактикадан миллион тапкыр зуррак бар гарыш. Аллаһ гарышка мохтаҗ түгел, трон. Ләкин ул бар. Аллаһ аны безгә зур хикмәт белән белдертте. Һәм ул алның бөеклеген күрсәтә. Хәтта һәр хәлдә Аллаһ аңа мохтаҗ булмаса да. Аңа Аллаһка гарыш кирәкми. Ләкин гарыш, пәйгамбәребез әйтте, әгәр дә җир һәм күкләрне чагыштырсаң курси белән, ул ди кулыңдагы йөзекне саласың да менә шулай сахрага атасың ди, пустыняга. Менә бу йөзек ул галактика. Вселенная, галактика түгел. Галактика бәләкәй, вселенная. Сахра ул Аллаһның курсие. Әгәр дә курсине гарыш белән чагыштырсаң, йөзек ул курси, гарыш ул пустыня. Монда безнең акылга бу сыймый. Ләкин пәйгамбәрнең дәрәҗәсе зуррак. Пәйгамбәребезнең дәрәҗәсе зуррак. Һәм менә шушы зат нәрсә диде? Амин дип әйтә. Берсе иң зур фәрештә, иң хөрмәтле дуа кыла, аның артыннан пәйгамбәребез амин дип тора. Курси кичкенәрәк инде, курси кичкенәрәк. Икесендә трон диләр инде. Ну, күрәсең, рус теле биреп бетермидер инде. Ул курсины гарышның асты дип әйтәләр инде. Кайбер җирдә гарышның асты дип әйтәләр. Курси. Аллаһу алем. Ләкин гарыш ул күрсәтә, Аллаһы Тәгалә бул дип әйтте, һәм гарыш булды. И шуңа күрә невозможно представить силу, мощь Всевышнего Аллаһа. Biz bit Allah'ını әйтәлмибез, ул мондай дип. Шулай бит. Ул адашкан фиркалар гына бар, ул мәсәлән Аллаһны түгәрәк диләр, ниндидер бушлык, квадрат диләр. Бар ул адашкан фирка. Аллаһны ләйсә камислихи шәй. Аллаһның охшашы юк. Нет ничего подобного ему. Коръәндә аят бар. Шуңа күрә Аллаһны күз алларга Аллаһ булай, Аллаһ тегеләй, менә патша утыра, патшаның гарышы бар. Аллаһны без алай чагыштырырга тиеш түгел. Ул дөрес түгел. Ләйсә камислихи шәй. Ләкин Аллаһ безгә гарышны әйтте, гарыш бар диде, ул шундый диде. Аны мәсәлән гарышны 8 фәрештә күтәреп тора диде. Ул фәрештәнең менә монда кулак йомшагыннан плечосына ничә? 700 еллык юл дидеме? 700 лет пути диде. Ул фәрештәләрне бу безнең акылга сыя торган әйбер түгел. Ләкин шуңа күрә без күрәбез Аллаһның кудрәтен, Аллаһның бөеклеген. Ама кадаруллаһа хакка кадри. Менә шулай итеп, бу икенче дуга булды. Шулай бит инде. Һәм мондый мәгънәдә башка дугалар да бар. Башка дугалар да бар. Мәсәлән, шулык шушы минбәргә менә турында килә. Кәгъб ибн Уҗра радиллаһу анһу моны әйтә. Бер вакыт сөйкле пәйгамбәребез ди, безгә әйтте ди, минбәрне алып килегез әле дип әйтте ди. Демәк, минбәрне күчереп тә йөрткәннәр инде. Каядыр сөйлисе булса, мәсәлән, минбәрне алып килгәннәр. Һәм минбәрне алып килдек без ди аңа ди, һәм ул минбәргә менә башлады ди.
Birinchi basqычка баскач әмин дип әйтте ди, икенче баскычта әмин, өченче баскычта әмин дип әйтте ди. Һәм ул минбәрдән төшкәннән соң, димәк, нәрсәдер сөйләгән ул, нәрсәдер аңлаткан инде, һәм аннан соң сүзе бетеп төште ди. Фәләммә нәзәлә, ул ди минбәреннән төште ди, һәм без аңа: "Я Расулалла, син ди минбәргә менгәндә шундый сүзләр әйттең. Алар инде минбәргә баскач та әйтмәгәннәр, нигә син анда әмин дип?" Пәйгамбер нәрсәдер әйткән, сөйләгән, сабыр итеп тыңлаганнар, мәгълүматны, сабакны алганнар да төшкәч сорау бирдек ди. Менә син ди менгәндә нигә шулай дип әйттең ди. Һәм Пәйгамбәрбез әйтте ди, Җәбраил алейһиссәлам килде миңа ди, һәм әйтте ди: "Рамазанга исән-сау ирешеп тә гынахасыннан котылмаган бәндәне Аллаһ ерак әйтсен" дип әйтте ди. Менә монда икенче төрле килә инде. Шулаймы? Ерак әйтсен дип әйтте ди. Димәк, инде Аллаһның рәхмәтеннән, Аллаһның мәгъфиратыннан ерак әйтсен дигән сүз, җәннәтеннән ерак әйтсен. Шулай бит инде. Шулай дип әйтте ди. Һәм мин әмин дип әйттем ди. Икенче баскычка менгәч, Җәбраил дуга кылды ди: "Минем синең исемең искә алынып та, сиңа салават әйтмәгән кешене Аллаһ ерак әйтсен" дип әйтте ди. Мин әмин дип әйттем ди. Өченче баскычка менгәч, Җәбраил дуга кылды ди: "Әти әнисенең картлыгына ирешеп тә, яки берсенә генә ирешеп тә, шуларга хезмәт итеп җәннәткә кермәгән кешене Аллаһ ерак әйтсен". Мин әмин дип әйттем ди. Менә монда инде бу бөтен хадистә дә булар төрле вакытта булган булырга мөмкин. Шулай бит инде. Мәсәлән, тегесендә бит инде рагыйма әнф, борыны тузаннансын дип әйткән иде. Димәк, бу икенче бер вакыйга булган. Ләкин барысында да килә инде нәрсә, әти-әнигә зурлау һәм иң хикмәте нәрсә, олыгайган көндә. Олыгайган көндә ул аерым килә. Чөнки әйткәнебезчә, алар үзләренең куәтен югалта, алар күбрәк балаларының ярдәменә мохтаҗ була. Һәм бигрәк тә менә сез уйлап карагыз, бу аятлар инде, бу хадисләр әйтелде ничәнче гасырда? 7нче гасырда. Шулай бит инде, аннан сахабалар 8нче гасыр. Менә карагыз, 7нче гасырда яшәү шартлары. Ул бит инде яшәделәр чатырда, шүлдә. Водопровод бармы? Өйгә су кергәнме? Юк. Канализация кергәнме? Юк. Газ бармы? Кыш көне салкын. Кем бара Мәдинәдә курткалар киеп йөрибез. Шулай бит инде гомердә. Салкын. Димәк, ине җылтырга кирәк. Газ юк. Ишек төбендә утын иелеп торамы? Анда шүл. Бездә урманнар юк. Утын проблема. Утын проблема. Мәсәлән, су шәһәрдә ничәдер кыйы бар. Һәм ул кыйыга барып су алу мәшәкать. 80 яшьлек бабайга, 80 яшьлек әбигә. Шуңа күрә су кирәк. Су кирәк эшергә, су кирәк ризык пешерергә, су кирәк тәһарәтен алырга, истинҗасын алырга, юынырга. Карагыз, күпме ихтияҗ. Хәтта су ихтияҗына гына менә һәм күз алдына китерегез. Ул олыгайган әни нишләсен? Әгәр дә аның баласы булмаса, әгәр дә аның улы кызы китереп тормаса, ярар, ишек төбе сайын пятерочка магнит бармы? Юк. Юк. Ипи алыр өчен, гади ипи алыр өчен барырга кирәк каядыр. Шулаймы? Һәм ул ипинең бәясе хәзерге ипи бәясе түгел. Чөнки хәзер ипи үстерү, ипине алу аның бәясе арзан. Шуңа күрә бүген ничек кенә зарлансак та, бүгенге көндәге ипинең бәясе белән ул замандагы ипинең бәясе бер түгел. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез бер кадак, ике кадак фитра бир диде. Ни белән? Ул учлап килә бит инде. Бүген ул бирделәр будай, бирделәр арпа, бирделәр сулы. Мәсәлән, син хәзер капчыгы белән анда күпме тутырдагын будайны мохтаҗга илтеп бир. Ул синне аңлыймы аны? Аңламый. Ни кирәк миңа, минем тавыкларым юк ди. Шулай бит инде. Или мәсәлән бер елны бер мөслим әйтә: "Хәзрәт, менә нәрсә эшлим соң, бер балкон борчак ди, кара будай белән ди. Алар кортлап бетә инде, без аны ашамыйбыз ди, балалар борчак ашамый ди. Аларга теге шулай тиеш дип, акча ярамый дип,
Безнең мәзһәбтә фитраның бәясен түләргә була. Шулай бит инде. Булар инде сөннәт буенча только ризык кына тиеш дип, егетләр монда борчак ташыйлар, борчак белән инде теге борчак арзанрак та бит әле. Мин ишәтергә белмим ди. Балаларның колбаса ашыйсылары килә, кай вакыт тавык ашыйсылары килә. Балачага бит әле ашамыйлар. Шуңа күрә кеше ашый торган әйбер дип тә килә бит әле анда. Менә ничек әйтергә, замана үзгәрә, әйбернең кыйммәтләре үзгәрә, һәм кайбер кагыйдәләр дә галимнәр үзгәртә. Менә шуңа күрә бит инде безнең Ханафи мәзһәбендә акчасын бирергә була дип әйтте. Может, ул мәктәбенә түли алмыйдыр, тегесе булса. Менә шуңа ул мәсьәләләр күп. Һәм менә монда дагы ипи ул вакытта, мәсәлән, ипи салыр өчен кыйбат. Ни өчен? Чөнки аны тартырга кирәк. Аның учагын ягырга кирәк, учакка утын кирәк. Аңа хезмәт кирәк. Аңа, мәсәлән, без менә ашатабыз бит инде ниләрне. Нидә, приютта. Мәсәлән, кайбер абзыйлардан сорыйбыз без. Мәсәлән, ирләр әзрәк йөри, әбиләр күбрәк инде. Мәсәлән, ул чиста киенгән. Ул бомж түгел. Ул матур киенгән. Аның чиста бөтенләй берсе. Ул йөзләре чиста, ул күренеп тора, интеллигентный кеше. Ул килеп бездә ризыгын ала. Мәсәлән, без сорыйбыз аннан, абзый, менә әйтегез, үзегезне таныштырыгыз. Ул 80-дән өстә. Хөкүмәт пенсияны арттыра 80-дән соң. Шулай бит инде. Тормышы килгән. Балалары бар. Ләкин минем балалар да икенче шәһәрдә ди. Алар миңа көн сайын килеп, мәсәлән, свежий аш пешерә алмыйлар ди. Миңа авыр ди. Мәсәлән, аңа 83 яшь, морозильниктан ни алып, ит салып, аны 2 сәгать кайнатып, аннарысын суганын турап, аннарысын бәрәңгесен әрчеп, 83 миңа авыр ди. Мин лучше ди, мин беләм ди, миңа 20 минут барырга кирәк монда ди. Минем ул прогулка ди. Мин ди бер тарелка ашны алам ди. Ул монда ашамый бер кашанда. Ул аны контейнерына сала, ап кайта да, җылытып ашый, ул белә. Бүген пешкән, бу свежий. Һәм иртәгә аның тагын мөмкинлек бар нәрсә? Хәтта бер сайтта интервью бирдем ди. Шулай килгәч инде чиста бабай булгач, интервью бирдем, рәхмәт әйттем ди. Моның малае нефтяник икән. Каядыр Әлмәттә. Моның бөтен ниләре, коллегалары, ты чё, отца позоришь, он у тебя там с бомжами кушает. Миңа малай шалтыратып эшкерә мине ди. Ты син мине позорить итәсең, акчаң юкмы әллә син? Мин улым әйттем ди, улым. Әйдә кил дә көн сайын миңа ашарга пешер. Менә Әлмәттән кил, көн сайын миңа тәмле ризык пешерә аласың? Юк, акчада түгел бит улым дип әйттем ди. Миңа акча кирәкми. Ләкин анда ди мин ди теге бергә анда торган күршедәге ике бибелә сөйләшеп ала. Аңа бит бары сөйләшергә кирәк. Шулай бит инде. Әле анда утырып бер стакан чәй эчә, кафега барып эчкән кебек. Менә шуңа күрә олы кешенең аның үз дөньясы. 7нче гасырда ул бит тагын да авыр булган. Шуңа күрә телисеңме юкмы, синең тормышың бәйле булган. Кемнең тормышы белән? Әтиеңнең тормышы белән. Шуңа күрә без бит хадисләр үттек, җихадка килде. Пәйгамбәрбез объявил мобилизацию. Ирләр җихадка диде. Военкоматлар юк, анда пәйгамбәрнең сүзе җитә. Шулай бит. Всё. Чабып килде, кылычларын тоткан, ниткән. Шуннан соң пәйгамбәрбезнең хикмәте яшь егеттән сорый. Ни ди? Каян килдең? Мин шуннан килдем ди. Әтиәнең бармы ди? Бар ди. Нишләп калдылар? Елап калдылар ди. Чөнки мин аларның бердән-бер нәрсә? Кормилислары ди. Пенсия юк. Дәүләт бирми акча. Аларны бердән-бер ашата һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Аларны елатып калдырган кебек ди, бар кайтып аларны көлдер ди. Икенче берәүгә нәрсә диде? Синең җихатың алар янында диде. Һәм шушы дәлил булып тора, без үттек инде аларны, шулай бит. Җихад, хәтта җихадка барганда да әтиәнең рөхсәте кирәк ди. Чөнки монда бит әтиәне кала. Менә мәсәлән бүген дә бит кызганыч бөтен егетләребез исән кайтмый. Хәтта бүген дәүләт тә акча бирәм ди. Ләкин ул бит мәсәлән бердән-бер улын югалткан әни ул акчаны кочаклап утырып кына булмый бит. Шулай бит инде. Аны бит инде ярдәм итәргә кирәк, карарга кирәк, аның плитәсе ватыланың. Әле 7нче гасыр түгел. Объявлениега бассаң, килеп тә җитәләр, стиралкаңа да ремонтларга. Шуңа күрә нәрсә, әле бүген дә без аны күрәбез. Тегендә, теге заманда аның тормышы обязательном порядке бәйле булган әтиәнисе белән. Мәсәлән, ир белән хатын бергә яшәгән кебек, аның или күршесендә булган әнисе, олыгайган, яки күрше урамда булган, ул аңа көнгә берничә мәртәбә барып, аның вопросларын, мәшәкатьләрен хәл итмичә ул яши алмаган. Менә безнең кебек бүген
Мамочка, как там все нормально, да? Давай, Алла ярдәм берсен. Вопрос хәл ителде. Юк, алай булмаган. Шуңа күрә тормыш шартлары, тормыш мәшәкатьләре мәҗбүр иткән нәрсәгә? Әти-әнине янда тотырга. Менә бу бик мөһим әйбер. Без бит аны безнең бүгенге гасыр белән карыйбыз, Һәм инде менә монда шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә шул аятта тукталырбыз иншалла. Әл-Исра сүрәсе 23-24 аятлар. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва қада раббука алла таъбуду илля ияһ. Менә Раббың әмер бирде, васият кылды, аннан башка бер кемгә дә гыйбадат кылмаска, ва бил валидайни ихсана. Һәм әти-әнигә изгелек кылырга диде. Имма яблуганна индакал кибара хадуһума ау килаһума. Кашан инде ди, әти-әниең ди, яки икесенең берсе ди, картлыкка ирешсәләр ди, фала тaqul лаһума уф. Аларга авызыңны ачып уф дип тә әйтмәди. Вала танһарһума. Тавышыңны күтәреп сөйләшмәди. Кычкырма аларга ди. Тавышыңны күтәрленчик ачуың килсә дә, ачуга бирсәң дә тавышыңны күтәрмә. Ва кул лаһума. Һәм аларга ди каулан карима. Аларга йомшак сүзләр сөйләде. Вахфид лаһума җанаһа зулди. Алар каршында, карагыз, монда инде ни килә? Ул балага дип атала. Менә бу эпитетлар, менә бу матур җөмлә төзелешләре ниләр? Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алар каршында ди үзеңнең түбәнчелек канатларыңны җәйди. Түбәнчелек канатларыңны җәйди. Түбәнчелек, ягъни тәкәбберлек түгел. Син әти-әниең каршында, син аның каршында начальник түгел. Аның каршында син фәләнович түгел. Син аның каршында ничек бер безнең инде бер зур җитәкчебез, бер министр әйтә, минем әни ди миңа малай, ничек малай дип җөрде, малай ди хаманда бастырып сүгәде мине ди. Ни ул? Айырма юк әнигә. Аның өчен министр юк. Хоть син рәис, хоть син президент, шулай бит инде барыбер аңа. Аларның малай сүгәдә бастырып, Нашуан күрә нәрсә алар каршында түбәнчелек канатларыңны җәйди, минар рахмәти ди. Һәм ул канатларың мәрхәмәтлелек белән булсын ди. Вакул һәм әйтти, дуа кылды. Раббирхамһума. Я Раббым, аларның икесенә дә рәхмәтләреңне насыйп итсәң иде. Кәмә раббаяни сагыра. Алар мине кичкенәдән үстергәннәр өчен ди. Кичкенәдән мине тәрбияләп үстергәннәр өчен ди. Исра сүрәсе 23-24. Әйдәгез, иншалла, киләсе дәресне, шушы аятны бераз гына тәфсирләп башларбыз. Субханакаллаһумма бихамдик. Ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.